Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры урынбасары Адель Мөбарәкшин үз өлкәсенә калган сорауларга җавап бирде. Аерым алганда сораулар сугыш чоры балаларына дәүләт ярдәме, тәҗрибәсе булмаган яшьләргә эш урыны булдыру, ветераннар оешмасына адреслы ярдәм күрсәтү һәм башка мәсьәләләргә кагыла иде. Кабул итүдән соң министр урынбасары социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре белән дә очрашып сөйләште. У нас здесь подведомственных учреждений представлено достаточно большое количество. У нас здесь есть Республиканский центр материальных выплат, у нас есть Центр занятости населения, у нас есть дом-интернат для престарелых инвалидов. И вот те управления социальной защиты города, те сложности, с которыми столкнулись наши, в том числе подведомственные учреждения в рамках темы с пандемией, они, собственно, легли на плечи в первую очередь наших социальных учреждений. Әлеге очрашудан соң Адель Рафык улы район картлар һәм инвалидлар йортында булды. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.